Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Күп санлы сораулар буенча без үзебезнең флешканы, дисканы почта аркылы җибәрергә булдык. Күп кеше концертта алып өлгермәдек, күрмәдек дип әйтәләр. Менә шуның өчен без аны почтадан җибәрәбез. Хәзер минем ассистент аны ача, күрсәтә. Менә бу безнең диск. Менә içinde дискысы бар. 17 җыр кергән монда. Зәлилә белән Рәниснеке дә кергән. Һәм флешка 8 гигабайт буга ялгышмасам. Шушы дисканы сез 8 гигабайт. заказ бирә аласыз. Без аны почта аркылы сезгә җибәрәбез. Әле ул гына түгел. Беренче 30 кеше кем заказ җибәрә, менә шушы диска флешканы бүләккә ала тагын менә шундый диск. Димәк, сездә икәү булалар. Моторым, әле ул гына түгел. Менә бу флешка диска 10 беренче заказ бирүче кешегә менә шундый автограф белән диск булган, шулай 2 диск барачак. Итого сездә 2 диска һәм 1 флешка.